Бөек Җиңүнең 71 нче еллыгы белән котлыйбыз. Ишетәсезме, әйме? Сезгә саулык, сәламәтлек, яме, тынычлык, бәхет, балаларыгызның, оныкларыгызның игелеген күреп, озын-озак яшәргә язсын сезгә, яме? Әйе. Бик озын яшәргә кирәкми. Алай дип әйтмәгез инде, әле безнең барыгызга да кирәк. Менә сезгә Нур, Ярославль татарлары оешмасы, Нур бар безнең Ярославльдә, шул әгъзалар тарафыннан сезгә әзерләнгән кечкенә генә бүләк. Бусы котлау, соңыннан иркенләп укырсыз, яме? Бусын табып куярсыз. Юк, юк, без мәчеттән түгел. Это мусульманский Татарлар оешмасы, Татар татар общественная организация, да. Организация. Ярославльдә бит. Әзер булдыгыз. Мәсәлән, күп сәламәтерсез, күп бик рәхмәт әтерсез, яме миннән, яме. Мин только бик исән түгел сез әтерсез шулай, яме. Бик яхшына каршы аламын инде сезне, рәнҗемәгез, яме. Картлыгым җитәр бит, кызым. Анысы, наверное, понервничала зря бүген, Она наверное. нервничает, у меня у нее сначала давление упало, сейчас потом поднимало, поднялось. Поздравительно да бик күп. Анасы Вон девочка такая тоже маленькая. Тревожно булды. Она еще Эшләгән, эшләгән җиреннән дә килделәр, да, поздравить иттеләр. Каян эшләгән җирләреннән, да, да, Шинадан да ибәрделәр, миңа поздравить. Инде да әллә кайчан эшләгән идем. Да шулай күп булды. Ничего, матур кыз, Рәхмәт яусын. алакаем. Әзерле булыгыз. Рәхмәт яусын. Бик рәхмәт. Әзерле булыгыз. Сезгә сәламәт.